Бу Казанның Михаил Миль урамы. Машина йөртүче туры барса чыкырга төшә, аны урап узу өчен уңга яки сулга борылса, юл хәрәкәте килеп чыгарга мөмкин. Менә хәлчыга башладылар. Машинага Кар. бетин булса. Ну, ладно, грузовыйга нормально еще можно проехать, а легковойларга вообще инде тут ямалар вообще күбрәк. Вы в других городах посмотрите. Юлларны чагыштыру өчен башка төбәкләргә барып карарга кирәк. Татарстанда начар дип әйтеп булмый әле. Ремонт нәтиҗәле булсын өчен көннәрнең җылынуын көтү шарт. Хәзер көндез менә шулай чокырларны тигезләп, чистартып, 4 почмаклап кисеп йөриләр. Асфальтны төнлә юлларда техника кимегәч салалар. Көндез 160 метр ашабыз, төнлә шул 60 метр асфальт белән җәябез. Көндез авырак инде. Төнлә машина булмагач җирибез, әйбәт эшлибез. Иң беренче чиратта олы юллар ремонтлана, җәмәгать транспорты йөри торган маршрутларга да өстенлек бирелә. Хәзерге вакытта без Әмирхан урамының Миллениум күперендәге юнәлешендә күргәнебезчә, якынча 15 метр аралыкта ике шундый зур чокыр. Машина йөртүчеләр игътибар итмичә анда төшә икән, һичшиксез машинага зыян килергә мөмкин. Дөрес, әлеге чокырны менә шулай 4 почмаклап кисеп киткәннәр, юлчылар инде тиз арада аны ямарлар дигән өметтә каласы килә. Быел карырып чокырлар ачыла башлаганнан бирле начар юллардан зарланып халык контроленә 400-гә якын мөрәҗәгать килгән. Шикаятьләр тиешле органнарга юллана. Көбесе менә шундый мөрәҗәгатьләр килде Казаннан килә, Түбән Камадан, аннары менә Алабугадан без күрәбез ничек Казан тиридә шундый эшләр бара. 40-ка артык процентка менә ул мөрәҗәгатьләр бүген шишелде. Башкалада юлларны тәртиптә тоту максатыннан хәзер Әмирхан, Ершов, Зорга урамнарында һәм Горки шоссесында эш бара. Миллениум күперендә Салмачы бистәсендә ремонт төгәлләнгән инде. Чокырларны ямау апрельдә башлана. Бу максатка Казан бюджетыннан 97 миллион сум акча бүлеп бирелгән. 19 бригада эшләү көтелә. Икътисади кыенлыклар булуга да карамастан юлларны төзекләндерү бик кыйммәтләнмәде ди шәһәр җитәкчелеге. География ямочного ремонта меняется вместе с... Чокырлар асфальтның өске катламы таушалганга барлыкка килә. Шәһәрдә яңа асфальт юллар күбрәк салынган саен, чокырлар да азрак була дигән сүз. Бәягә килгәндә бүген асфальт юл салу эшләрендә үзгәрешләр күзәтелми. Мин моны ышанып әйтә алам. Я могу сказать абсолютно точно. Чокырларны ямау эшенә алынганчы, кайсы участокларга ремонт кирәк булуын ачыклыйлар. Моның өчен хәзер юл төзү белгечләре һәм шәһәр хакимияте вәкилләреннән комиссия туплана. Быел Казанда 35 мең квадрат метр чокырлы юлларны ремонтларга җыеналар. Юлларда эш тулы куәткә подрядчы оешмалар тендер үткәреп сайлангач, апрель азагында башланырга тиеш. Илдар Сафиуллин, Владимир Гурьянов, Алмаз Зятинов, Яңа Гасыр каналы.